Эхо Москвы в Уфе и общественная организация Берзямлек представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Показатель. Күрһәткес. Показатель смертности. Үлеүселәр ханы күрһәткесе. Показатель смертности. Үлеүселәр ханы күрһәткесе. По данным Росстата, показатель смертности оказался выше, чем в отчетах Минздрава. Рәсәй статистика мәгълүматы буенча, Рәсәйдә үлеүселәр ханы күрһәткесе Һаулык һаклау министрлыгы биргән хисапка караганда югары булып сыккан. По данным Росстата, показатель смертности оказался выше, чем в отчетах Минздрава. Рәсәй статистика мәгълүматы буенча, Рәсәйдә үлеүселәр ханы күрһәткесе Һаулык һаклау министрлыгы биргән хисапка караганда югары булып сыккан. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация Берзямлек представляют рубрику «Говорим по-башкирски».